Ызатып, вокзаллар каршында маңгайдан үттеләр аналар. Тузанны юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар кирделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга. Күпләре теренеп шинелгә, кудылар еракта йокларга. Балалар, торыгыз, балалар, ашыгыз суына табында. Ничә ел тормыйлар балалар, Иделдә һәм Дунай ярында. Ма, йокласын син, ана, ойларны, елларны санап бар. Күңелдә һаман яшь, гел бала, кайтмаган солдатлар, солдатлар. Ана ул йокламый баласы юрганын ачса да уяна. Аналар йөрәге шикелле мәйданда мәңгелек ут яна. Аналар йөрәге шикелле ут яна, ашкына, талпына. Аналар хәтере шикелле җил йөри курганнар артында.